Хәрефләр илендә ял көне, әнең ишегенә кемдер дөбер шатыр шакый. Кем анда? Кем дим? Сәлем, синме? Әллә җилисә дип торам. Ни хәл, нинди җир булсын, мин бит ул. Син атна буе эшләдең бит. Әйе, Арыгансыңдыр. шундый арыдым. Башыңны җилләтергә кирәктер, шулаймы? Әйе, башым тутырган тауык кебек тулган. Әйбәт, мин белән ял чарасын үткәрәм. Рәхәтләнеп ял итәбез, йога ясыйбыз, медитация, үз-үзебез белән яңадан танышабыз. Үз-үзең белән танышу? Сәлем! Мин Мин дә О, шундый матур исем. Әйе, синеке дә матур. Дус булыйк. Мин риза. Миңа бик ошый. Миннән дә әйбәт дус буламыни? Алайса, бер сәгатьтән аланга кил. Яхшы. Күрешкәнче. Тышын чистартып, иртәнге ашны ашагач, аланга килде. Килдеңме? Әйдә, утыр. Медитациядан башлыйбыз. Сәлем, Син дә мондамыни? Үз-үзеңне табарсың дип чакырды. Мин кайчышлы уйнайбыз дип уйладым. Син? Хәне беләсең инде. Ул бик йомшак. Җиңел генә эндәшә белә инде. Сөйләшмәгез. Эчке тавышыгызны тыңлагыз. Минем эчке тавышым бик матур килә икән. Эчке тавыш түгел ул. Күрше аланда үзенчә ял итәргә өйрәтә. Әйдә, хәзер була, шәбрәк дип. Нәрсә хыялланып йөрисең? Хәлең беттеме? Харап икән. Әйдә. Йога бик файдалы. Аны эшләсәң, сыгылмалы буласың. Көчең арта, борчуларың кими, арка турая. Димәк, арка турайсын өчен аны бөгәргә кирәкме? Минем борчуларым кими. Бик яхшы сизәм. Менә хәзер юкка чыга. Шәлберәймә. Монда актив ял. Әйдә, дуслар, хәрәкәттә бәрәкәт. Яшел чәй нервларны тынычландыра. Хәлләр никадәр хәтәр булса да, паникага бирелергә ярамый. Хәтәррәк булган сайын үзеңне тынычрак тотырга кирәк. Кайнар чәй! Кайнар яшел чәй! Әйдәгез. Сез бик тавышланып ял итәсез. Безгә тынычлык кирәк. Тынычлык? Бездә актив ял. Конкрет каты җәдвәл буенча. Хәзер кыйнабыз, аннары альпинизм, аннары шатыр-шатыр кишер ашыйбыз, 9-да отбой, тәнне ял иттерү. Күңел кайчан ял итә? Син мамык кебек гел йомшак нәмәстә булдың инде. Тапкансың күңел ял имеш. Тәнне ял иттерү мөһимрәк. Күңел ял итмәсә, тәнне ял иттерү булышмас. Тән беренче урында. Юк күңел. Юк тән. Юк күңел. Батам! Братлар, биттем! Бугызыгыз! Ой. Нишләбез? Иң мөһиме паникасыз эш итү. Син көймәне китер. Син даруга йөгер. Син барыбыздан да иң көчле йөзүче. Быны коткар.
Әфәрин, синең тыныч булуың бүген быны коткарды. Гафу ит мине. Юкны сөйләмә, хе. Арабызда синең кебек көчле хәреф булмаса, быны кем чыгарыр иде? Икегез дә ис киткеч. Әйдәгез, күңел һәм тәнне бер юлы ял иттерәбез. Хикмәтен аңлагансыздыр. Икесе дә кирәкле. Тән ялы да, күңел ялы да. Хә дисең, хәзер дисең уйнарга, әзер дисең тот тупына, тип тупына, ат тупына, кер тупына. Хәрефләр, хәрәкәтләнәләр, хәрефләр, хәрәкәтләнәләр, хәрәкәтләнәләр. Хә дисең, хәзер